Әлбәттә, дөресен әйткәндә, халык мәдәният йортларыннан бер заман бизеп алды. Бу ник шулай булгандыр инде, бәлки менә күчеш чоры булгандыр ул. Телевидение бит инде бик алга китте. Аннары матур йортларда рәхәтләнеп телевизор каршында гына үзеңнең теге гаиләң белән генә идән чыкмыйча да ял итү мөмкинлеге тудырылды халыкка. Ләкин бу зур югалту булды инде, чөнки халык үзара аралашудан мәхрүм булды. Балалар арасында менә җинаять кылу артты. Шуңа күрә менә мәдәният хезмәткәрләренә бу өлкәдә дә бу юнәлештә дә эш алып барырга кирәк. Шушы балалар белән турыдан-туры эшләргә кирәк. Аларның өйләренә барырга, аларның әти-әниләре белән шушы ниләргә җәлеп итәргә кирәк. Все кадрами Дома культуры укомплектованы. Но, к сожалению, у нас в основном основной состав вот тех, кто работает в Домах культуры, это уже не молодые специалисты. Молодые специалисты в данное время, к сожалению, не приходят. Главная причина в том, что маленькая заработная плата. Если вот, допустим, у нас в районном центре, районный Дом культуры, у нас средняя заработная плата составляет 12 тысяч. Молодым людям, конечно, это очень мало. И детская школа искусств здесь у нас рядом работает. И туда молодой специалист приходит, он получает уже где-то 16, 18, 20 тысяч. Естественно, у нас в основном вот в Доме культуры работают пенсионеры. Это у нас основная проблема. Шыннан да көп кенә уларда мәдәният йортларын, яңаларны төзүләр, ачылу тантаналары үтә, ләкин шуннан соң әлеге мәдәният йортларының ачылмау дигән сүзләре килә башлый. Бәлки кешенең мәдәният йортына тартылмауыннан да гыйбарәттер инде бу. Кеше чыкмый дип клубны ачмаучылар бар һәм клуб ачылмый дип клубка чыкмаучылар да бар. Контроль да бик аз сыман, чөнки клуб ачылмый дигән сүздән соң тикшерә башлыйлар, тикшерәләр, ачылыла клуб. Аннарысын бер айдан соң әлеге тикшерүләр туктатылганнан соң клублар янәдән ачылмый башлыйлар. Мин инде хәзерге безнең хакимиятне яклап әйтүем түгел, бәлки чыннан да сәнгать өлкәсендә эшләүче кешеләрнең әлеге хезмәт хакларын арттырып та буладыр. Андый мөмкинчелек бардыр, артырсалар бик тә әйбәт, чыннан да бөтен мәдәният йортлары эшләп тә китерделәр иде. Ләкин андый мөмкинчелек юк икән инде, чыннан да әлеге эшне яратучыларга гына эшләү кала мәдәният йортларында.